Менә мин бу видеоға таяну ноктасы дип хэштег куйсам, аны Казанда карыйлар инде. Игътибар итерләр бәлки. Мен әле бу юлы тыңлап тордым. Элек тыңлаганда хаталар гел чыгадыр. Алар гел урыс сүзләрен кулланадыр. Бүген мен игътибар белән тыңлап утырдым. Алар шул теге Казанда БРИКС саммиты хакында сөйләделәр. Анда мен тыңлап утырам. Тырыштылар инде үзләренә калса саф татар телендә сөйләшергә. Шунда да инде ничә сүзләр ятлап калды. Мен инде аны хәтеремдә калмады, кызганычка каршы. Бер икесен бигрәк тә хәтеремдә саклап килгәнем, ансы да берсе генә калды. Алар дежур дип әйтте. Мен беләм кизү дигән татар телендә, саф татар телендә мәсәлән, аны да кемдер әйтер иде. Нигә бәйләнәсең? Нигә бәйләнәм? Чөнки ул филология фәннәре кандидаты. Мин үзем Чабан малайы, Оренбур өлкәсенә килгән, урыс арасында, казак арасында яшәгән адәм. Татар бер тыкканда 10% бар микән әле? Анса кайсы күбесе урысча сөйләшә башлыйдыр, сөйләшә иде. Инде урыс газетында эшләгән кеше. Шуңа карамастан мин шуны тыңлап утырсам, алар мен ничектер бераз миңа сәйер булды, чөнки вакытында әйтәсем килә. Мин күптән инде Казаннан Рейс Б дигән сериал күрсәтәләр иде. Төркиядә чыккан сериалны. Шунда кайсы сүзләрен мин аңламагач, ул вакытта мин яңа гына Татарстанга килгән кеше инде, күп вакыт узмаган иде. Шулар сөйләшкәндә үзара мин бер сүзне ятлап алам да, нигә керәм дә сүзлектә карыйм. Түрк сүзен, татар сүзен, түрк сүзен. Чөнки ул телевизордан, кинода шул сүзне кулланалар. Саф түрк телендә барды, тәрҗемәсез. Мин шуны карыйм да, кайда беләсезме? Ул вакытта булмады миндә түрк урыс сүзлеге. Әле мин сөйләгән идем. 89 елнымы Петербургта кибеттән кибеткә шау бирдем, эзләп шул сүзлек сорап. Я урыс түрк сүзлеген, я түрк урыс сүзлеген таба алмадым. Монда инде булмагач инде ул сүзлек, мен алдым да шул татар урыс сүзлеге. Әллә нинди югары сыйфатлы түгел инде, шунда да татар сүзләре анда бар. Шул теге телевизордан ишетәм дә Төркиядә җитештергән кино сериалның сөйләгән төркләр сөйләгән сүзләрне менә аңламыйм икән, нәрсә турында сөйли икән дип татар урыс сүзлегенә керәм дә кайсы вакытта еш таба башладым шунда. Шуңа күрә татар теленең нәрсә инде нигезеннән, төбеннән 0 дисә була, шуннан 0дан башлап бер ягыннан, кайсы темалар турында 0дан башлап 0, шуннан башлап лексика минем лексикамны камилләштердем инде мин. Шунда инде авылда үскән урыс арасында урыс өлкәсе, Оренбур өлкәсе, урыс районы, шуннан килеп инде үзе телендә сөйләшә башлагач, өйрәнә башлагач, анда да сөйләштек инде. Мен ул теге 5 ел дәврендә университетта укканда Екатеринбургта бераз онтылды да инде кайсы сүзләр азмы күпме шунда. Шуңа күрә мин монда килгәч өйрәндем дә, инде хәзер карап торам, инде филология фәннәре кандидаты урыс сүзләрен куллана, аны әйтеп булмый инде. Какшап калган, нәрсә какшап димиләр, какшап нәрсә инде. Кемдер бик яшь булса, ул ничектер уңайсызланып, уялыпмы, нәрсәме, дулкынланып
Онда шул сүзләрне куллана алмый, искә төшми ул шулай. Бу инде нәрсә дип әйтергә була? Аларның һөнәре шул, татар теле белән эшлиләр алар. Мине шул кызыксындырыр инде. Менә мин уйлап торам, киләчәк шундый чыгарышларны шул таяну нуктасын гел карап булса, шуларга кулланган сүзләренә игътибар итеп, аларга бәя биреп, шулай итсәң, алар бәлки бара-бара үзара да сөйләшер. Менә бер журналист безгә бәйләнә дә тора, коллегабыз, урыс арасында үскән, безне өйрәтеп тора дип, бәлки шулай файдасы булыр, үзгәрешләр, яхшы үзгәрешләр булыр дип ышанам. Шуны әйтәсем килә. Мин аны бик зур игътибарда итмәс идем, әгәр дә шундый нәрсә дип әйтәләр инде. Аларны һөнәре бит, алар шул инде шул татар телендә, алар инде эш теле инде аларны. Мин урыс телендә эшләгән кеше яри аңларга була. Ул да мин радиода эшләмәдем әле, гәзиттә эшләдем. Ул да гәзит урыс телендә. Шул да мине аптыратып тора. Инде безнең шул теге иң каймагы дисә була, сөт өсте шундый нинди кешеләр дип әйтер, сәләтле кешеләр, укымышлы кешеләр, алар инде Казанда, телевизорда, телестудияда саф татар теле белән сөйләшергә тырышмасалар, калган халыктан нәрсә көтергә инде? Минемчә, хәзер алар тырышырга тиеш Казанда гел саф татар телендә сөйләшергә. Телевизор янында утырган кешеләр кызыксынса, әнә кул астында булырга тиеш татар урыс сүзлеге. Шул ук ачсын да, таба да, аңлый нинди сүз, шунда ятлап ала. Шуны әйтәс килә. Инде Одессада мәрхүм инде бер абыем, ул да хатта сырыйдыр миңа бер сүзлекне бүләк итәле дип, чөнки ул да кызыксына, анда торып, гаиләдә хатыны белән тик татарча, хәләл җифете белән татарча сөйләшеп, кызлары белән сөйләшмәгән, чөнки алар да мин ачуланган идем. Шул теге ике кызы миңа әйтте. Ул абый ди, әти, әни үзара сөйләштеләр гел татарча, без аларны аңламасын дип, шуңа күрә безне өйрәтмәделәр дип. Мин әйтәм, ничек инде? Бәлки булгандыр инде, кем белә. Хәйе. Менә шул таяну нокта. Урыс телендә мин сөйләсәм, бик оста сөйләр идем. Әмма тик мин мәҗбүри менә татарча сөйләшәм. Әйтәсем килә, ахырында менә шул теләчәк белән тамамлыйсым килә. Таяну ноктасы ди ул. Шул таяну ноктасы, мәсәлән, ул безнең нәрсә дип күрәм? Туган телебезне яхшы дәрәҗәдә белү, шул таяну ноктасы булсын. Ышанычлы таяныч булсын һәр кешедә, бигрәк тә телевидениедә катнашкан адәмнәргә киң күләмдә туган телен белү, шул мыкты шундый таяну ноктасы булсын инде. Шундый белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау йөрегез.